Тикшереп үткәрү пункты барлык машиналарны махсус сыйыкча белән эшкәртәләр. Килзеев авылындагы иртә шулай башланды. Өйрәнүләрнең риваяте буенча җирле крестьян фермер хуҗалыкларының берсендә күпләп терлекләр үлгән. Белгечләр Африка дуңгыз чумасы булырга мөмкин дип шикләнә. Бу для развоз биопрепаратов района. У нас холодильная камера, полный контролируемый температура. Авыру терлекләрне юк итү өчен авылга махсус техника китерелгән. Күчмә лабораториядә дезинфекция җайланмалары да бар. Ветеринарлар, коткаручылар, табиблар, Россельхознадзор белгечләре барысы да чакырыла. Алар куркыныч йыгышлы чир республика буйлап таралмасын өчен чара күрергә тиеш. Пробы подматериала помещает герметичный сейф-пакет. Белгечләр үле дуңгызларның анализларын ала, ул чир барлыгын күрсәтсә, авыру терлекне юк итәчәкләр. 2 метра выкапывается траншея, и все это сжигается. Африка чумасы, Сибир язвысы, тилчә һәм кыш гриппы. Белгечләр бу авыруларның барысы буенча да өйрәнүләр үткәрде. Җирле халык исә бәхеткә әлеге йыгышлы чирләр турында ишетеп кенә беләбез ди. Воду им. Кышкыртның суына бер кап антибиотик салам, авырулардан шулай саклыйм. С дикими животными они у нас не пересекаются. Кыргый кышлар безнең хайваннар янына килми, маларыбыз һәрвакыт безнең күз уңында. Куркыныч йыгышлы чирләрне кыргый хайван һәм кошлар тарата ди белгечләр. Былтыр кайбер вируслар Татарстанның берничә районында табылган иде. Әйтик, кыш гриппы Буа, Чүпрәле, Мөслим, Яшелүзән районнарында теркәлә. Алабуга һәм Зәйдә дуңгыз чумасы ачыклана. Бүгенгә республикада әлеге йыгышлы авырулары булган бер генә терлектә юк диләр. Әмма якындагы төбәкләрдән Саратов белән Түбән Новгород өлкәләреннән хәвефле хәбәрләр килеп тора. У нас есть крупные свинокомплексы, крупные птицефабрики. Безнең республикада зур дуңгызчылык комплекслары, кош фермалары бар. Татарстан халкы мөгезле эретерлектә тота, кошлар да асрыйлар. Йыгышлы авырулар килеп чыкмасын өчен аларны кисәтү буенча без бергәләп эшләргә тиеш. Әлбәттә безнең алып сатучылар терлек булсынмы, ат булсынмы, кош булсынмы, без алар белән тыгыз элемтәдә торабыз. Без аларны һәрвакыт сезон башында җыябыз, алар белән сөйләшәбез. Аларга инде үзебезнең киңәшләребезне бирәбез. Терлекләрне йыгышлы авырулардан саклый торган ышанычлы вакцина уйлап табылмаган әле. Шуңа бу очракта иң яхшы чара авыруны кисәтү ди белгечләр. Югары Слан районыннан Рания Абдрахманова, Рамил Галиуллин, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.